Беренче телевизор һәм радиолар барлыкка килгәнче Казанда халыкка мәгълүматны махсус рупорлар аша җиткергәннәр. 1921 елның 1 маенда аларны башкаланың 2 мәйданында куялар. Шуннан яңалыклар хәбәр ителеп тора. Музей у нас сформирован. Безнең музейдагы экспонатлар хәзер инде кулланылмый, әмма алар онытылырга тиеш түгел. Биредә илнең төрле төбәкләреннән җыелган үзенчәлекле ядкәрләр. Аналоговом вещании именно телевизионное оборудование. Музейны булдыру теләге 4 ел элек туа. Шушы вакыт эчендә экспонатларны туплап, аны тормышка ашыралар. Хәзер биредә 200-гә якын экспонат бар. Это является единственным. Бу чыннан да Россиядагы бердән-бер шундый музей. Техника 15-20 ел сайын алышынып тора. Яңалары барлыкка килгәч, искеләре менә шулай киләчәк буын күрсен өчен саклыйбыз. Прием передающей техники, я уж не считаю там лампы. Телерадио тапшырулар тарихында аерым урынны Яңа гасыр компаниясе алып тора. Ул 2000 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев катнашында ачыла. Хәзер безнең канал аша тамашачы 2 дәүләт телендә дә тапшырулар карый. Кызыклы, төгәл һәм оператив мәгълүмат ала. Передатчикларның яңа төрләре барлыкка килә. Безнең иске передатчикларны чыгарып булмый бит инде аларны. Чөнки яшьләр килә эшкә безгә. Алар әүвәлеге бездә эшләгән передатчикларны күргәннәре булмый. Кайдан күрсәтергә кирәк? Быел Россия телевидениесенә 90 ел, ә киләсе ел Татарстанда цифрлаштыру елы буларак игълан ителә. Музей елдан ел тулыланачак ди оештыручылар. Цифрлы технологияләрнең дә тәүгеләре инде берничә елдан музейда урын алачак. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.